Безнең Татарстанда Аллага шөкер менә китеп барасың, бик хәзер күп күзгә ташлана кызлар, мусулманча киенгәннәр. Алар инде минемчә кайсылары үрнәк алып киенәләр. Кайдан үрнәк дип сорасагыз, минемчә ул менә безгә Үзәк Асиядан килгән адәмнәр. Мин хәзер узып китәм шуннан. Шырып бармадым, алар караса уңайсызланып китер дип. Кем белә аларга ошыймы юкмы? Менә шуны әйтәсе килә. Алар килеп безгә менә шундый яхшы нәрсә инде үрнәк итәләр инде. Үрнәк киенәләр шулай мәсәлән. Шуңа күрә ул хатта мин әйтәм, элек мин күзәтеп торадыр монда исереп кызлар сугынып бутларын ачып йөриләр иде. Хәзер урамда эссе булса да бик андый күзгә ташланмый. Ул бәлки менә шул киемнәрне карап алар үрнәк алыпмы? Бәлки шул нитәләр. Элек бигрәк бездә мәсәлән бераз халык азган иде. КамАЗ төзгән чакта, соңыдан ул вакытта коммунизм төзделәр, әмма нәрсә диләр, моральный, нравственный дип шул яктан кызганычка каршы үзгәрешләр булмады, булса да тик яман якка буладыр. Хәзер менә кеше төсле киенгәннәр, мусулманча киенгәннәр, бер кеше сүз әйтми, ул минемчә бик яхшы күренеш. Анага карап аларга башкалары да бәлки кызыксыныр. Чөнки белеп торасыз, ул менә мәсәлән мин Екатеринбург шәһәренә барганда, мин әле анда бар шәһәр үзәге, шунда түбәтәй киеп йөрдем мин. Миңа хатта берсе әйтте, син зинхар түбәтәй киемә, монда ди башы бузыклар күп егетләр бәйләнер. Нәрсә дип, хатта мин шәһәрнең майданында, анда Ленин һәйкәле бар, шунда йөргәндә, алар инде өстән миңа сызгырган булып төрлечә. Бара-бара халык үзгәрә. Үзгәрә, кайсы вакытта гади кешеләр хатта үзгәрә, югары белемләр үзгәрми. Мәсәлән, мин Екатеринбургта Сабантуйга бардым, федераль Сабантуй булданда. Мин алдым ханнар киеме дип, мәдәният сарайынан алдым. Шунда бардым мин, мәсәлән, мине хатта минем бер муфти дустым, аның анасы яһуди, атасы яртылай урыс, урысның анасы татармы, тагы нәрсә, шул төрлечә милләт кушылып беткән. Ул миңа хатта мин анда татар тулы вәкиләте бармы, урысча полномочный представительство Республики Татарстан в городе Екатеринбурге, Свердловской области дигән атаган. Анда мин хатта әйтәм, миңа кагаз бирегез кирергә, шул рәсми рәвештә уздырган кич булды. Шунда юк ди, бездә квота дип үзеңнең татарын бирмәде. Бу яһуди малайы миңа муфти бирде, шундый кагаз.